Игътибарыгызга Büyük İslam тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый тапшырубызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Biz бүген Туймазы авылы Тәмәнәк авылында Тәмәнәкнең җирен үбеп дидек дугалар гәүһәри һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Бүген монда балалар сабан туе бик күркәм. Димәк, киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның ичендә. Менә алар. Без бүген бу сабан туеннан репортаж күрсәтәбез. Кунакларыбыз һәм бу бәйрәмне оештыручыларның сезләргә фикерләрен тәкъдим итәчәкбез. Бу бәйрәм хәзерге вакытта бик актуаль дип әйтәсем килә. Чөнки безнең ул татарда да, ул башкортта да, ул бүтән регионнарда тел мәсьәләсе битеп бара. Без инде үзебезнең бергәләп шушы балалар сабан туенда, балаларча үзебезнең традицияларны башкарып, балаларга шушы үзебезнең үткәннәрне күрсәтеп, инде аларны үзебезнең улы буын кешеләре белән бергә бәйләп, фольклорда бүтән үзебезнең ата-бабаларның үткәне чагылган. Анда безнең нинди тормышта яшәгәннәр, нинди итеп тормыш көткәннәр, бүтәнесе дә чагылган шушында. Минем әйтәсем килә, шушы улы буын белән бәләки буынны таштыруның бер ысулы дип уйласым килә менә шушы безнең сабан туены уздыру. Сабан туйда фақат үз телебездә, үзебезнең туган телебездә сөйләшәбез. Нинди горурлык. Ул шушы горурлыгыбызны балаларга тапшырса алсак иде. Инде безнең 90-нчы елда туган балалары хәзер шушы мәктәпләрдә укыйлар. 90-нчы елда үзебез белгәнчә балачага инде бик бер инде ата-инәне теге кызны инә улны белмәдегән сымаграк булган шушы әйтем бар бит инде. Шундый вакыт замана булды. Аны инде хәзерге буын кешеләре аңа гаепле түгел, чөнки заманасы шундый булды, шундый нигә кирдек. Әмма ләкин без үзебезнең тормышны төзәтергә тиешбез. Үзебезнең телебезне саклап калырга кирәк. Шушыңарга уздырылабыз инде менә инде 5нче тапкыр без үзебезнең авылда фақат балалар өчен генә сабан туй уздырабыз. Бик күңелле үтә, балалар рәхәтләнеп, бүләкләр алалар, җигерәләр. Әле дә менә күреп торасыз, әле уеннар шундый. Шушы әле безнең инде хәзер бабай утарына китәбез моннан соң. Анда безнең бөтен республикадан җыелган фольклор безнең улы буын кешеләре үзләренең талантларын күрсәтәчәкләр, конкурс булачак. Шушында без балаларны да җәлеп итәбез. Монда без үзебезнең тәрбиягә быел Кандракүл, Сәләт Кандракүл, инде без аны 6нчы ел уздырабыз. Шушы Сәләт Кандракүл балаларында барабыз. Аларга да шушы безнең буынның бөтен күркәмлеге, матурлыгы, ата-бабаларыбызның күркәм йолаларын аларга да күрсәтәсе килә. Аларга да сеңеп калсын иде. Бала чакта бит ул бөтен әвердә сеңеп калына. Шуның өчен шушы бәйрәмнәр инде киләчәктә дә шундый таралсын иде, дәвамлы булсын иде. Матур итеп шу балалар белән улларны бергә тоташтырып, безнең бурыч шушы менә бүгенге көндә. Әйе, газиз милләт. Нак Фәнир Галимов әйткәнчә, Болгар хәрабә. Аның инде шәһәрләре җир белән тигезләнгән, ләкин аның моңы, аның җыры, гырыф-гадәтләре, фольклоры буыннан буынга безнең килер буыннарыбызга, алтын нәселләребезгә әнә шулай ирешә. Тәмәнәк җирендә без дә җиреңне үбеп, Тәмәнәк дидек дугалар гәүһәри һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Milli bәйрәмебез балаларның сабан туе дәвам итмәктә. Әле Тәмәнәк авылына килер алдыннан без кичә Уфа Нур татар дәүләт театрының бинасында булдык. Анда ил атабыз Рөстәм Зәки улының игълан иткән гаилә елы мөнәсәбәте илә анда Башкортстанның төрле төбәкләреннән гаилә әһелләре, журналистлар һәм бу хәрәкәттә иң актив катнашучылар җыелдылар. Әлбәттә, ул гаилә халатын, яшәүшебезнең рәвешен тәфсилләү һәм аны гәүдәләндерү буенча күп гайрәтле хезмәт алып баручы журналистлар хакында да
söz alып barıldı. Elbette jurnalistler, onlar halkımızın namus şevketin, vatanımızın halatin yaktırtışı şahsisler. Hem onların bu gayle turmuşumuzda, medeni yaşayışımızda onların urunu hakkında söz aytildi. Hem onlar Başkistan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının rahmet hatlarına hem onların türlü medallarına layık buldular. Bu bayramda biz ziyalılarımızdan bugünkü gayle halatımız hakkında onların fikirlerini sizlerge takdim etimiz. Сегодняшнее мероприятие, оно идет продолжение тех мероприятий, которые проходили уже в наших районах. У нас в Белебее проходило такое тоже мероприятие, посвященное Году семьи, которое называлось у нас «Исымыл Матуркам Хушхан», именно речение. Мы это мероприятие проводили вместе с нашей организацией «Аккалфак». Наши женщины молодцы, сами придумали, сами это все делали. Семейные традиции должны сохраняться именно через национальную культуру в первую очередь, потому что там много самобытного, такого, которое не является универсальным, которое не общепринятыми. Поэтому, если мы будем сохранять и передавать из поколения в поколение, я думаю, что у нас именно семейные традиции, семейные узы, семейное воспитание будет самым главным. И, наверное, на этой основе мы будем надеяться, что мы будем сохранять язык, свою культуру, свой народ и в целом, как говорится, всю Россию. Ona 18 yıl Respublika жетекчиси Рустам Закич Хамитовның указы буенча гаилә елы дип аталган. Һәм безнең Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясе шушы елга карашлы бик күп чаралар үткәрә. Без үткәрдек районнарда, Бурайда, Дүртиледә, Бәләбәйдә, Бүздәктә, шул гаилә турында төрле чаралар. Гаилә бит ул менә дөньяның нигезе. Бүгінгі шара мына біздің өзіміздің яраткан татар дәулет театры Нурда біз мына келебіз елына бірінші тапкыр шундай матур шараларны мында халкыбыз белән, бүтән халыклар белән бергә үткәрергә. Біз бүгінгі шараны ихлас сүз дип атадык. Біз моны багышлыйбыз үзебезнең матбугат осталарына, журналистларга, газет, телевидение, радио журналистларына. Чөнки сүз халыкка җиткерә дөреслекне, матур сүз. Һәм менә безнең Кызылтаң, Өмет газетлары, районда язган газетларның журналистлары быел гаиләләр турында, күп гаиләләр турында матур статьялар язып чыктылар. Һәм менә без бүген шул гаиләләрне алып килдек, журналистларны менә бүген тәбрик итәбез килә. Бүгенге көндә матбугат ул бит зур әһәмият итә халык өчен. Ул бер яктан тәрбияли, икенче яктан матур шундый уйлар бирә. Һәр вакытта көтеп алалар үзебезнең яраткан газетларны, шундый матур менә телевидение передачаларны. Шуның өчен без бүген шатланып, менә зур шатлык белән үзебезнең партнерлар, үзебезнең журналистларга үзебезнең рәхмәтләребезне, әзрәк бүләкләр биреп, һәм яңа тагы уйлар белән атлаячакбыз, чөнки киләсе инде 19-нчы ел безнең 10 ел була безнең автономияның эшләвенә һәм 100 ел Башкортстан Республикасына. Шуңа менә әйтүемчә, безгә безнең республикада 98 елдан бирле 5 һәм 5тән артык гаиләләргә материнская слава дигән медаль бирелә. Менә минем шушы журналистларга бик бер мөрәҗәгатем бар иде. Һәр районда хәзер 8000-гә якын шул гаилә алган 20 ел эчендә шундый медальне. Шул 20 ел эчендә алган 8000-гә якын шул гаиләләрне табып, киләсе елга зур итеп, менә шул тагы бер журналистлар белән бер бәйрәм итәсе иде. Менә бу безнең уйларыбыз, бу безнең планда тора. Мин уйлыйм, сез дә катнашырсыз дип, бөтен районнарда һәр бер журналистлар үзләренең райондагы шундый күп балалы гаиләләрне, алар чиклар тәрбияләгәннәр, ничек алар нинди уңышларга үрнәшкәннәр, шуларны барсын да безгә сөйләсәләр, ул бүтән гаиләләргә үрнәк булып торыр дип ышанабыз. Когда мы говорим о тех коллизиях, которые дает наше время, когда есть незарегистрированные браки, когда родители отказываются от своих детей, когда появляются однополые браки, мне кажется, очень важно то, чем занимается общество татар, сохраняя свою культуру.
Обращаясь к мудрости своих бабушек, прабабушек, вспоминая те истории, вспоминая те события, которые помогли семье не просто выжить, а вырастить очень счастливых детей, у которых огромное будущее. Ведь послушайте только татарскую песню или побывайте на татарской свадьбе. Сколько добра, сколько энергии, сколько благословения от рода получает каждая молодая пара. С какой трепетностью относится к каждому малышу. Те традиции, которые идут буквально по минуткам, по часам, создаются в каждой семье. Поэтому своей душой я всегда за тех, кто искренне является носителем и тем, кто будет передавать будущему то, что наработали наши предки. Отказаться от рода своего, от традиций своего народа, татарского народа, мне кажется, это быть надо просто безумцем. Поэтому сегодня это мероприятие как раз еще раз нам напоминает о красоте татарской культуры, о ее мудрости, о ее наполненности жизнью, смехом, неуныванием своим, вот этой радостью. И я думаю, что именно те, кто сможет вернуться, кто сможет быть носителем этого, у того гарантировано бесконечно счастливое будущее. Дай Бог этому проекту долгих лет жизни. Бик тә матур һәр елны кемнеңдер көн тазалык еллары диләр. Ә менә гаилә елының билгеләүе безнең шушы елны каршы алуыбыз безнең өчен зур бәхеттер димен. Дөньяда иң зур матурлык гаилә татулыгы кирәк, гаилә матурлыгы кирәк. Шуңарга бик тә куанабыз, шатланабыз. Һәр вакытта менә шулай гаилә бәйрәмнәре була торсын. Бәйрәмнәр күп булсын. Халыклар бик күп җыелган, барсы да шат, чөнки алар гаиләнең матурлыгын татырга, ишетергә, тагын нәрсәдер өстәргә үзләренең гаиләләренә дип җыелганнар дип уйлыйм. Әлхәмдүлилләh. Әле үзебезнең районнарда да бик матур чаралар үткәрдек. Шушы гаилә елына багышланган, чөнки гаилә безнең җәмгыятебезнең нигезе. Гаиләләребез имин булса, нык булса, безнең җәмгыятебез дә шундый яхшы булачак иншалла. Без инде үзебезнең тарафтан, шулай ук үзебезнең менә Союз мөселман бит инде Башкортстаннар тарафыннан мөселман хатын-кызлар исәбеннән күп районнарда да йөрдек, шулай ниләр чыгышлар ясадык. Үзебезнең торган Гафури районында да, бөтен авылларда да шушы гаилә елына багышланган чаралар үткәреп чыктык. Ул гаилә үзе бер ил, үзе бер мәмләкәт, үзе бер кечкенә дәүләт һәм аның яшәеше, аның шундай бөтен жанны байытып, жанны яратып һәм шушы тормышны сөйіп алып баруы бик зур бурыч дип аңлыйм инде мин. Һәм үзем 3 бала анасы мин. Менә аларга карыйм да сөенәм. Балаларымның гаилә корырга омтылышлары булганына, аларның бала тәрбияләсе килү, үстерәсе килүләре булганга, бу минем казаныштыр дип уйлыйм. Чөнки замана яшьләре арасында гаилә корып, бала үстереп яшәргә омтылыш, саклануы, булуы һәм без ата-аналар тарафыннан тәрбияләнүе ул зур казаныш. Менә илнең тыныч булуы, дөньяларның имен булуы һәм шушында төрле милләт халыкларның бергә тату итеп яшәвендә дә менә шушы безнең ана тәрбиясе, ата-ана тәрбиясе чагыла. Hürmetli tamaşaçılar, biz әлі Туймазы районы Төменәк авылы Бабай утарından репортаж ясыйбыз. Бу җырлык әле дигән бәйрәмдә Башкортстан Республикабызның төрле төбәкләреннән төрле милләтләр иҗат төркемнәрен, җыр сәләтләрен, бию сәләтләрен күрсәттеләр. Һәм алар безнең өчен махсус җырладылар. Хәзер аларны сезләргә, сезнең күңел шәрифегезгә тәкъдим итәбез.
Biz Şaran rayonu ansamblı. Bizning ansamblning ismi Sümbül. Xalq vokal ansambl bulaydı. Bizning qizlarimiz türlü yerlerde, ülkelerde yaşayırlar, türlü okutuşular, sadik, zaveduşular da var bizning bibliotekada işleyen. Mana yaşkina qizqaylarımız var, okuşlarımız var, mektep okuşları. Biz bir ko'p yerlerde chiqish yasab yurdik. Biz Turkiyada bo'ldik 13 yilni, 15 yilni, o'tgan yilni Qrimda bo'ldik, Oltin Maydon xalqaro festivalida bo'ldik. Mana bu yil bunda kelerga bo'ldik. Biz birinchi taqir bu festivalda bek aybatgina o'rinlar olirga o'ylaymiz. Hisobi shunday. Ikki jir boshqaramiz. Birisi xalq jir akapelni bilaydi, o'zimizga jirlaymiz. Aşka, üzülür diyen olma aşka, kaygı düştü bizim başka, bir kaygını bişke oy buleyik. Kaygı düştü bizim başka, bir kaygını bişke oy buleyik. Şoklığı gülge kuşken, alma ağaçta kıyaş işken, yüreklerge şatlık kuşken, bir şatlıkны bişke ay buleyim. Yüreklerge şatlık kuşken, bir şatlıkны bişke ay buleyim. Şatlık girdi, kaygı düştü, bәхетләр көмелеши, бәхет булып алма пешти, bir алманы бишкә ай бүләйек. Бәхет булып алма пешти, bir алманы бишкә ай бүләйек. Bir алманы бишкә ай бүләйек. Bu beygi ne için bizge gerek? Çünkü bu folklor ansambller bizning urf-odatlarimizni o'z ichine, kiyimlarimizni o'z ichine, kelish kelbatimizni, aşağı her birisini o'z ichine ola. Hammana bu beygilar o'tkazib biz shuni endi o'zimizning turmushimizga kiri qaytaruv maqsadimiz. Ham men endi mundagi beygida qatnashuvchi shu folklor ansambellarga, ularni izlab azirlab jibaruvchilarga, ularni uyushtirgan yetakchilarga, ham endi umuman o'zimizning Boshqirdiston Oqqalpoqlar uyushmasi yetakchisi Lutsiya Yabir qizina hamma bugun endi o'tkazilgan yumg'oqqan o'tkazilgan Boboy Utar yetakchisi ularning oilasine Tanir Efendiga, Tanzila xonima chin ko'ngildan rahmat aytasi kerak. Chindan da bu bek zo'r ish. Hali bizning xalq mana bu yil g'ina qatnashdi, ham ular har birisi her bir kollektivni qarab, her bir kollektivni borlab, o'zimizda bo'lgan kemchiliklarni, o'zimizda bo'lgan mana yetib bitmaganlarni ko'rib, bugun aralashib, ularni kelajakka tog'dan kuch-quvvat oralar deb ishonasi kerak. Esenlik, sog'lik baribizga da salomatlik ham tirishlik, ujatlik tilayman. Xayrli kun, millatdoshlarim. Bizning estradno-folklorniy ansambl Oqqalpoq Dim rayonining Ufa rayonining Dim bistesinde. Biz ansamblga belekigine әле яңрак кына туган көнен үткәрдек. Аның туган көне Собан туй. Шулай булгач, безнең ансамбльнең чыгылышы бер вакытта да онытылмый. Ансамблебыз яшь әле. Матур опалар килделәр ансамбльга. Барысы да күтәренке күңеллеләр, дәртлеләр. Барысы да бик дуслар, әйбәт дуслар. Onlar üse idir boyu Tugayda. Sağınmaz kişiler bulmaz, sağınsan da düzeyde. Can kızkayım, insan doğaçın payın, sayrar ilim yanarında seni sağıngan sayın. Can kızkayım, insan doğaçın payın, sayrar ilim yanarında seni sağıngan sayın. Kırgızistan'da günden gün kubeyemiz Tatar Hatun Kızlarının İçtimai uyushmasi Boshqirdistondagi bugungi kunda bek aktiv ishlab keladi. Bizning burishimiz millatni saqlaw, milliy g'aylalarni saqlaw, urf-odatlarimizni saqlaw, motor g'aylalar tug'diruv, o'zimizning musulmon ismlarini qo'shuv, yosh buvinni patriotik ruhda, milliy ruhda
тәрбияләү. Менә бүгенге шушы безнең җырлык әле фестиваль конкурсы, ул безнең январь аенда игълан ителгән иде. Безнең башта беренче тур булды районнарда. Шуннан җиңүчеләр бүген монда килделәр. Туймазы районы Түрәнәк авылына ачык этнографик музейда шушы безнең чарабыз бара. Халык бик дәррәү кубынды, кунаклар күп, көләүчеләр күп. Нәрсә әйтәсе килә. Менә олы буын бар, урта буын бар, яшь буын бар. Менә безнең олы буыннар үзебезнең гадәтләрне күрсәтәләр, булып гадәтләрне. Урта буын аны алып китә, и алар безнең буынны тәрбияләргә тиешләр, милли рухта. Менә шушы эш, шушы фестиваль ел сайын алып барырга кирәк. Ни өчен дигәндә, халыкны берләштерә. Бүгенге көндә берсен-берсе кочаклыйлар, танышалар. Күп кенә эшләре уртак. Sistemlisiz zamandaşlar, arumuzsuz dostuşlar. Bizden size kaynar selam, kadirli milletleşler. Karravazın tavuşları yangırap gitti yırrakta. Barışlarını taşlap gildik bugün sizge kurnakta. Tatlar başka çuvaşmarı urus girraşın birden. Birden dulla birge yaşay gayrıtlı yıkımlarga. Biz Bakal rayonu Yaңабалыклы авылы керәшеннәре. Безнең ансамбльнең исеме Туган айлар. Безнең ансамбльгә хәзер 70 елдан артык. Безнең ансамблебез буыннан буынга килә. Безнең әниләр башта җырдылар. Апалар җырдылар. Аннан безгә калды. Бездән соң тагы менә кеше буыннарга калыр дип уйлыйбыз инде. Безнең менә шушы үзебезнең ансамбльдә шушы кигән костюмнарыбыз ул инде 100 елдан артык сакланган товарлар. Буларның алмашы юк. Буларны бер җирдән дә кабаттан табып булмый. Безнең әбиләр, әниләр үзләренең куллары белән тукып, станнарда киндер сугып, шуннан үзләре теккән материаллар булар. Без аларның хөрмәтенә бик әйбәтләп, кадерләп, саклап кына торабыз. Башка елга кигән күбәтәйе, 88 икән белгесе. Дигәннәр биле карап торам, сез икәнсез дөнья белгесе. Бакалы районы Камышытамак авылында оешып килгән Бакалы районының Ок Колфак оешмасына әзерлектә шушы бәйрәмгә әзерләнгәндә безнең Сейлән ансамбле оешты. Ансамблебез бик яшь, үзебез инде еллар
үтә, безнең гомер үтә, әмма ләкин сәйләнебез шундый яш, әле аның барлыкка килүенә бары тик 2 ай. Ансамбльдә инде бу ансамбльгә безнең мәктәптә укыткан укытучылар, балалар бакчасында тәрбиячеләр, пешекчеләр, авылыбызның активистлары, мәдәният йортындагы эшләгәннәр, китапханәчеләр, барыбыз да үзем шәхсән татар теле һәм әдәбият укытучысы. Костюмнарыбызны, колфакларыбызны безнең дизайнерыбыз дип әйтәбез инде, без аны ак колфакның иң актив җитәк эшлекчесе Сания Самигулла кызы Гарифуллина эшләде. Без аңа олы зур рәхмәтебезне әйтәбез. Аңа киләчәктә дә шушындый күз нурлары түгеп эшләгән эшләренә, безгә биргән шушындый өметләренә аклап, матур итеп ансамбльне озак яшәтербез дибез. Үзебез кебек озын гомерле булсын иде. Камышлы тавыл өстендә үсеп утыра каен, камышлы тавыл өстендә үсеп утыра каен. Безгә кунакка килегез, табыбыз җаен, безгә кунакка килегез, табыбыз җаен. Сәйлән сәйләннәрем үсендә саниясын, сәйләннәрем үсендә саниясын. Куркмаерга ашыкмагыз, бик рәхәт бит дөньясы, куркмаерга ашыкмагыз, бик рәхәт бит дөньясы. Ничегенде менә моны дөньяда яшәп, бер үзеңгә дә яшәп ятарга. Biz халкыбыз һәр вакыт бердән булган, бердән безнең өмәләребез булган. Җырлы бәйрәмнәребез 20 мең экземпляр белән минем бергәләп җырлыйсы җырлар бар дигән китабымны чыгарган иде. Анда мондый сүзләр бар. Саксук язылмышларын теләмим мин сезгә гомергә туганнар. Эй татар, эй башкорт туганым, сез бит бер анадан туганнар. Һич безне бер кашан аермас тауташлар, елгалар, урманнар. Кунакка йөрергә, гомергә ишелмәс күперләр, юллар бар. Бергәләп җыясы ризыклар, бергәләп җырлыйсы җырлар бар. Мин инде менә ничәмә шул 90-90 еллардан бирле, ничәмә еллар 25 китап чыгардым мин. 1000дән артык җырым бар. Һәр берсендә анда кишилек халыкларга бер-берсенә мәхәббәт булсын, дуслык булсын, туганлык булган дигән минем шушындый матур линиям бар. Менә шушы Уфа-Казан арасы дигән җырга килгәндә бу җырны мин яздым. Менә шушы ике тугандаш халык, татар, башкорт, мусульман халыклары бер-берсе дус яшәсеннәр. Бер-берсенә үстәмә булып яшәсеннәр. Уфа һәм Казан ул җыракта кебек. Ләкин ул якында. Минем бер шигыремдагыча ерактагы туган булмый, йөрәктәге туган бар. Яшәсен шушы Уфа-Казан татар, башкорт дуслыгы. Җырлап, гөрләп бергә яшәйек. Матурлык өчен юллар күп. Казан барасы да барасы, дуслык юлын якын иткән татар, башкорт баласы. Дуслык юлын якын иткән татар, башкорт баласы. Уфа, Казан, дус һәм туган, алар мәңге бер таган. Бабайлардан мирас булып безгә туганлык калган. Гөрләп яшә Башкортстан һәм җырлап Татарстан. Ак белән син тоташтыра татар, башкорт илләрен. Арага үсмәс кычыткан, кисмәс нәфрәт җилләре. Арага үсмәс шүкүлән, кисмәс нәфрәт җилләре. Уфа, Казан, дус һәм туган, алар мәңге бер таган. Бабайлардан мирас булып безгә туганлык калган. Гөрләп яшә Башкортстан һәм җырлап Татарстан. Яу көрәштә дус
һәм иптәш бәйрәмдәрдә табындаш. Татар башкорт мәңге бергә, татар башкорт карындаш. Татар башкорт мәңге бергә, татар башкорт карындаш. Уфа, Казан, дус һәм туган, алар мәңге бер таган. Бабайлардан мирас булып, безгә туганлык калган. Гөрләп яшә Башкортстан һәм җырлап Татарстан. Юлын якын иткән татар башкорт баласы, безгә дус һәм туган булып, мәңге бергә каласы. Безгә дус һәм туган булып, мәңге бергә каласы. Уфа, Казан, дус һәм туган, алар мәңге бер таган. Бабайлардан мирас булып, безгә туганлык калган. Гөрләп яшә Башкортстан һәм җырлап Татарстан. Уфа, Казан, дус һәм туган, алар мәңге бер таган. Бабайлардан мирас булып, безгә туганлык калган. Гөрләп яшә Башкортстан һәм җырлап Татарстан. Гөрләп яшә Башкортстан һәм җырлап Татарстан. Бүгенге шушы хикмәтле бәйрәмдә халкыбызның милли көйләре, уеннары һәм милләтебезне саклауның иң көчле ысулы булган җырлый гали бәйрәме һәм дә балалар сабан туе күңелләребезгә хуш килде. Инде бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән, иман яшик туганнар.